Хәзер Россиянең яңа тарихындагы иң фаҗигале даталарның берсенә күчик. 9 ел элек Идел киңлекләрендә Булгария теплоходы су астына китте. 122 кеше өчен бу көн соңгы сулыш алган көннәре булып чыга. Шул вакыттан бирле ел сайын 10 июльдә һәлакәт булган урыннан ерак түгел Сөйки авылы янында дистәләгән кеше җыела. 9 ел элек алар күзләрен дулкыннарга төбәп, якыннарның исән калуына өметләнә. Бу фаҗигада кемнәрдер улын кызын, кемнәрдер ирен хатынын, кемнәрдер әти-әнисен югалта. Безнең иҗат төркеме дә бүген һәлак булучыларны искә алырга юлга кузгалды. Елның 10 июлендә искән җил бүген дә үзен хәтерләтә. Көн бик җиләс. Инде нәкъ менә бу ноктадан карасак, яр буеннан 1-2 километр ераклыкта Булгария теплоходы су астына китә дә инде. Ул вакытта искән көчле җил теплоходны шул хәдәр авыштыра ки, ачык иллюминаторларга су зур тизлек белән тула башлый. Теплоход берничә минут эчендә күздән югала. Туганнарының, якыннарының соңгы сүзләрен монда килүчеләр әле дә хәтерли. Җан ишеткеч хәлләрдән соң Сөйки авылыннан ерак түгел мемориал комплекс барлыкка килә. Анда уелып язылган исемлек озын. Ул чак 122 кеше батып үлә. Аларның 28 балалар, иң яшенә нибары 10 ай гына була. Еще шалтаттым алтысына айтам. Оны никак отдыхает, качан кайтасызыны. Әнием 11-дә күт бәлештәр 11-дә кайтып итәбез. 11-дә әнисе иртән хәбәр генә алды. Шулай итеп, 12-сендә, 11-дән 2-сенә самолетта 2-сенең мәетен алып кайттым инде. Не забывается. Юк, бу хәлләрне онытып булмый. Вакыт узу белән яралар төзәлми. Апамны бик сагынам. Гел килеп керер төсле. Фаҗигадан соң берничә җинаять эше кузгатыла, 5 кеше җаваплылыкка тартыла. Һәлак булучылар Казанга барып җитәргә тиеш иде, әмма аларның тормыш юлы Сөйки авылы янында үзелә. Һәм инде ел сайын нәкъ менә монда аларны искә алып суга чәчәкләр җибәрелә. Камы Тамагы районыннан Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.